Эфирден алқылар вақытта студияда Алсу Нұриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Рәхәтләнеп күңел аштылар. Азнақайда Сабан туйы ұйышқан төстә узды. Біріншіден енді біз ауыл қожалығы қызметшенлерін құттықтаймыз. Міне биылда Аллаға шүкір язы қырышларын мотор еттіріп тамамладық. Тарихи асылына нигезләнеп үткәрелә. Бөгелмәдә алдыңғыларны хөрмәтләделәр. Хөрмәтле Сабантуй кунаклары, тагын бер кат халыклар дуслыгы бәйрәме Сабантуй белән тәбрик итә. Милләтебезнең йөзек кашы. Сабантуй бәйрәме авылларда да гөрләп узды. Инде күп кенә еллар безнең ат булмау сәбәпле бәйге ел Сабантуйда ат булмады. Инде хәзер шушы елларны киядән күтәреп, Сабантуйга традиция буенча ат белән чыгабыз. Әлмәт яшүсмерләре үзләренең хезмәт эшчәнлекләрен башладылар. Быел җәй көне 750 укучы шәһәр предприятиеләрендә эшләп, беренче хезмәт тәҗрибәсен алачак. Икенче июньнән үк шәһәр автомобиль юллары идарәсендә беренче 20 бала эшкә кереште. Алар шәһәр территорияләрен төзекләндерү белән шөгыльләнәләр. Чүп-чарны җыялар, чүп үләннәрен утыйлар һәм җәмәгать урыннарын чиста тотырга булышалар. Аларның эш көне 4 сәгать дәвам итә. Июль һәм август айларында шәһәр автомобиль юллары идарәсенә тагын 20 яшүсмерне эшкә урнаштыру планлаштырыла. Мондый программалар укучылар өчен беренче акча эшләп караудан кала, җаваплылыкка, дисциплинага һәм командада эшләргә өйрәнү өчен менә дигән мөмкинлекне оештыручылар. Язгы кыр эшләре тәмамлануга багышланган якты матур бәйрәм Сабан туйы Әлмәт районы авылларында уздырылды. Гырыф-гадәт, халык уеннары, театральләштерелгән ачылу тантаналары белән үрелеп барган бу бәйрәм авыл җирлегендә күбесенчә авыл халкының үз көче белән үткәрелә. Безнең төшерү төркеме Яңа Кәшер авылындагы Сабан туйда булып кайтты. Бәйрәм тантанасы һәм аны әзерләүгә күп көч куйган кешеләре турында Алса Әхмәтҗанова сөйләр. Шуны куеп, шуңа да чабасың. Раил Гыйздәтуллин шушы авыл егете. Кечкенәдән үк хайваннарга битараф булмаган ул. Бүген зур хуҗалык тота. Булачак һөнәрен дә ул хайваннар белән бәйләү өчен ветеринария белгечлегенә укырга керә. Бүген ул әти-әнисе ярдәме белән хуҗалыкта тавыклар, үрдәкләр, мисыр тавыкларын, кыргавыллар тота. Әле Сабан туйы кысаларында уеннарда җиңүчеләр өчен дә ул үз өлешен керткән. 2 тавык бүләк итте. Раилнең балачактагы хыялы ат алуда бүген чынбарлыкка үрелгән. Ул инде 3нче ел атлар белән шөгыльләнә. Атны исә иң акыллы һәм тугры хайваннарның берсе дип саный. Аның өчен ат хәрәкәт итү чарасы түгел, иң мөһиме дус булу икән. Ат өчен җайламалар җыю аерым сәнгать төре дип таный Раил. Хәтта йорт тирәсендә ат йөртү өчен төрле җиһазлар җыелган, тематик почмакта әзерләгән. Монсы инде шул Сабан туйга сөлге җыйганда куябыз моны кыңгырулар белән. Монсын шул эшкә тотканда җигәбез бу камытка, бу дугага. Монсы менә мондый дуга, монсы киң дуга. Сабан туй көнендә Раил авылдашлары белән бергә ел саен театральләштерелгән тамаша өчен ат әзерли. Алар хайванны ашаталар, йонын чистарталар, экипировка әзерлиләр, арбаны бәйлиләр һәм бизиләр. Бу ат бизеп, Сабан туйга чыгу чыннан да безнең традицияга керде. Инде күп кенә еллар безнең ат булмау сәбәпле бәйге ел Сабан туйда ат булмады. Инде хәзер шушы елларны киядән күтәреп, Сабан туйга традиция буенча ат белән чыгабыз. Бүген бәйрәм иртәсе Яңа Кәшер авылында көтеп алынган Сабан туйы. Инде халык әкрен генә уяна, иң матур күрмәкләрен, балаларын, оныкларын җыя. Яңа Кәшер авыл егетләре инде атны бизәп, ашатып, әзерләп Сабан туена барырга әзер.
Сабантуйның театралаштырылган куелышы быелгы мөһим датаны Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгын чагылдырды. 4 ел дәвам иткән коточкыч сугыш вакытында хатыннар, әниләр, әбиләр һәм балалар якыннарын фронтка озатып, үз гаиләләре өчен җаваплы калганнар. Бу спектакль тамашачыларга шул чор атмосферасына чумарга ярдәм итте. Шулай итеп, алар тылда җиңү яулап алучыларны искә алдылар. Нәрсәсе белән миңа ошый, авыл халкы җырлый, бии, теге кунаклар чакырып, акча бирү юк монда. Монда балалар уйнаталар, авыл халкы үзенең күңелен үзе күрә. Миңа шунысы бик нык ошый. Бик зур рәхмәт. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бүген Яңа Кәшердә 2800 кеше яши. Авылның бәйрәмнәре дә халык көче белән әзерләнә. Укытучылар, тәрбиячеләр, мәдәният йорты хезмәткәрләре катнашында үтә. Теләгән һәр яшәүче бу иҗади эштә катнаша ала. Бер авылда ике башында ике мәчете булган шушындай татар авылында без шушы бер 7-8 милләт халкы дус тату яшибез. Билгеле халык, бу халыклар безнең шушы милли бәйрәмебезне хөрмәт итәләр. Асыл Ахмаджанов, Алия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт компаниясе. Сабантуй татар халкының гасырлар дәвамында барлыкка килгән һәм безнең көннәргә хәтле төрле милләт, дин халыкларын бергә җыйган чара булып тора. Әлеге масса күләм бәйрәм күп кенә гореф-гадәтләрне үз ишенә алган борынгы бәйрәм. Яңа Нәдер авылында узган Сабантуйында хәбәрчебез Асыл Ахмаджанов булып кайтты. Бәйрәмнәр белән. Атлы сүрән инде күп авылларда югалып калган гореф-гадәт. Яңа Нәдер авылы халкы бу юланы һаман да саклап килә. Аның төп сере авыл халкын бәйрәм иртәсендә йокыдан уятып, Сабантуйна чакыру тарату. Яңа Нәдер авыл егетләре бу көнне тау башында таң каршылап, авыл буйлап атларда йөрергә чыгалар икән. Җырлы биюле әлеге юланы алар үсеп килүче буынга күрсәтер һәм тапшырыр өчен эшлиләр. Яңа Нәдер авылында бүген Сабантуй барамында зур яшьтәге кешеләр дә, яшь балалар да үзләренең шөгыльләрен таба алдылар. Мәсәлән, көнозын шушылай балалар атта йөрделәр. Хәерле булган иртәнең көне дә уңышлы үтә ди авыл халкы. Милли көрәш, туры авыш баганага менү, шүлмәк вату, капчык сугышы, кул көрәше, капчык киеп йөгерү, аркан тарту, бәйрәмдә спорт һәм күңел ачу ярышларының төп төрләре. Гомумән Сабантуй үзенең тарихи нигезен саклап кына калмыйча, хәзерге чынбарлыкка да җайлашучы, шул ук вакытта үзенең төп асылын, шатлыгын һәм җәмгыятен даими саклаучы якты бәйрәм ул, ди Фәүзия Шакирова. Фәүзия апа әлеге авылда туып үскән кеше. Biz yaş çağında Sabantuy'u Zey boyunda motor eremelikte öteydi. Ereme iskitkış motor idi. Bu vakitte gülcümüşler çeşek ota, otlar bilen çöler idi. Bizim kişi maşina yok. Otlar bilen çöler, jırlap, motor iterip. Onlar indi türlü oyunlar oynuyorlar idi. Oğul halkının tolantıları, kim biyi, kim jırlı, kim başkara. Onlar xатын kızlar ayrım yürürler, iratlar ayrım yürürler. Şunday yürü yarışlarda bulatıran bik köngüllü bulaydı. Газизовлар гаиләсе Яңа Нәдер авылында Сабантуй оештыруда елда катнаша. Ранис һәм Олия билгеләп үткәнчә, мондый зур эшне актив авыл халкы ярдәменнән башка башкарып булмый. Biz şundan da her yılını Sabantuy'unu ütkərəriz şuşu meydanda. Bizning avul üzüşənləri bik aktivlar. Şitten artış çakırmışı üz kişimiz bilen şuşu yemli motor Sabantuylarını ütkərəriz. Всем активным односельчанам большое спасибо. И молодежь помогает. Молодежь вообще. В общем, сами поют, сами танцуют. У нас в деревне все это хорошо организовано.
Алсу Ахмаджанова, Алия Муратова, Яңалкар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Күтіп алынған матур милли бейрәм Сабантуя Ознакайда һәр елдагыча оешкан төстә узды. Бейрәм авыл хуҗалыгының данын, гаилә кыйммәтләрен тасвирлаган театральләштерелгән пролог белән ачылып китте. Алга таба мәйдан турында алдынгылар хөрмәтләнде. Бейрәм уеннарга, җырлы биюле тамашага бай булды. Сабантуй мизгелләре хакында тулырак алдагы минутларда. Сабантуй кунакларын районда яшәп килүче төрле милләт диаспоралары вәкилләре, милләтләр аланы, халык кәсепләре эшләнмәләре күргәзмәсе, остаханәләр белән каршы алдылар. Бәйрәм тантанасын мәдәният хезмәткәрләре тарафыннан оештырылган театральләштерелгән тамаша ачып җибәрде. Сабантуй мәйданында җигүле атлар белән керүче иң алдынгы хуҗалыкларны каршы алдылар. Район башлыгы Марсель Шайдуллин барлык Ознакай халкын һәм килгән кунакларны көтеп алынган милли бәйрәм белән тәбрикләде. Ул инде берләштерә торган, шундый иң яраткан бәйрәмнәрнең берсе. Беренчедән инде без авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәрен котлыйбыз. Менә быел да Аллага шөкер, язгы хөршләрен матур иттереп тамамладык, яхшы сыйфат белән. Район алдынгыларына, кыр һәм хезмәт ветераннарына, чәчү һәм кыр батырына дипломнар, бүләкләр тапшырылды. Матур итеп, авыл хуҗалыгында эшләүчеләрне бүләкләделәр. Крестьян фермер хуҗалыклары, шәхси хуҗалыклары булмасын, зур агрофирмалар булмасын, һәр кемдә үзенең урын тапты. Һәм әйтер идем, бүләкләр дә бик саллы, күңелле. Гомумән мәйданның оештырылышы менә кешегә шундай карап торасың, бөтен уңайлыклары белән эшләнгән. Алга таба Сабантуй мәйданының төрле почмакларында балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә уеннар оештырылды. Аркан тартышу, көянтә белән йөгерү, кулга башына менү, шүлмәк вату, капчык киеп йөгерү, ашлык салынган капчыклар ташу һәм башка бик күп уеннарда халык рәхәтләнеп катнашты. Bizga endi bu mana Sabantoy shunday bayram bit endi barimiz uchun har kishidan men izgi tilaklarim bilan qolam. Har oilaga iminlik, oila baxti, bolalar baxti. Бек әйбәт ул ниткәндә bu елда уздыралар, искиткеч күңелне күтәрәләр. Sabantoy mübarək bulsun. Biz Tacikistandan mehmandır. Bek yaxşı, salamatlik, bütün işi de esenlik. Rahmat. Sizni şu milli bayramımız bilen tebrik etem. Dünyalarımız imin, özümüz selamet bulayıq. Barıgızga da izgi tilekler. Күңелле һәм сокландыргыч тамаша, атлар чабышы. Ознакай районы халкы ат спортын ярата, шуңа күрә дә Сабантуйның ат чабышы мәйданында менә шулай халык белән шыгырым тулы. Әлеге мизгелләрдә ярышлар башланып китте һәм Актүбә ат спорты мәктәбе спортчылары халыкка үз чыгышларын тәкъдим итәләр. Монда тукымлы атлар да, авыл атлары да, понилар да бар. Монда инде күп 1-5-6 ел гына шабам инде. Быел менә чабыш атларында чыктык. Башта инде местный атларда йөридек, үзебезнекеләрендә. Ознакайда 5 ел беренче урын алдым местный атлар арасында. Шул, үзем булай Актүбәдә эшлим инде конно спортивный школада. Көрәштә катнашучылар һәр елдагыча шактый булды. Җанатарлар тагын да күбрәк җиналды. Район Сабантуе батыры исеменә быел Әсәй авылы егете Альберт Мамалимов лайык булды. Татар эстрадасы йолдызлары Илназ Бах һәм Гүзәл Идрисова Ознакайлыларга иң дәртле җырларын бүләк иттеләр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә дә татарларның төп халык бәйрәме язгы кыр эшләре тәмамлану уңайыннан үткәрелә торган Сабантуй чаралары булып узды. Сабантуй мәйданында район үсешенә намуслы фидакар хезмәтләре белән зур өлеш керткән шәхесләр, ил табынын баетуга хезмәт иткән кыр батырлары, алдынгы авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре бүләкләнде. Бөгелмәдә Сабантуй кунакларын һәр кайда чәк-чәк белән каршы алалар. Традицион ашлар белән сыйлыйлар. Рус, мордва, чуаш, татар халкының көнкүреш элементлары, уеннар һәм юлалар белән таныштыралар. Шулай итеп кунаклар халык ярышларында катнаша алды. Алар шүлмәк ватты, тукмаш кисте.
Бәйрәмне театральләштерелгән пролог белән ачып җибәрделәр. Артистлар татар халкының гореф-гадәтләрен хореографик һәм вокаль куелыш форматында күрсәтте. Бөгелмә районының башкарма комитеты җитәкчесе вазифаларын башкаручы Дамир Фәттахов Сабантуйның төп геройларын, авыл хуҗалыгы алдынгыларын, район кырларында чәчүдә эшләгән авыл хезмәтчәннәрен хөрмәтләде. Мактау грамоталары белән бүләкләр район хуҗалыкларында иң яхшы нәтиҗәләр күрсәткән чәчү компаниясе алдынгыларына Руслан Гыниятуллинга, Шахид Фәсхетдиновка һәм Николай Макаровка тапшырылды. Хөрмәтле Сабантуй кунаклары, тагын бер кат халыклар дуслыгы бәйрәме Сабантуй белән тәбрик итә. Сезгә саулык, сәламәтлек, шатлык, уңышлар юлдаш булсын. Сабантуйлар котлы булсын, бәйрәм белән сезне. Сабантуй аланында бәйрәм чаралары көн дәвамында дәвам итте. Кунакларны традицион спорт ярышлары, халык уеннары, ярминкәләр һәм концерт чыгышлары көтте. Ат чабышлары традицион беренче урында. 1600 метрлы дистанциядә 12 катнашучы көч сынашты. Рысаклар ярышында Ришат Рахманов җиңү яулады. Төп көрәш татамида барды. Анда милли көрәш буенча ярышлар узды. Алексей Захаров Сабантуйның абсолют батыры булды. Быел бөгелмәлеләр Сабантуй бәйрәмен июнь азагында Чечня Республикасында да үткәрәчәк. Әзерлек инде башланган. Айгөл Шарафиева, Ямяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Һәм тагын бер мәгълүмат. Шарлавыклы буалар өстендә яңа күпер төзү буенча эшләр башлану сәбәпле 12 июньнән Ленин урамындагы 98А йорттан Мәрҗәни урамына кадәр транспорт хәрәкәте вакытлыча чикләнә. Эшләр башлану белән Шевченко һәм Тынычлык урамнары аша урап йөрергә туры киләчәк. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Җәмәгать транспорты элеккеге режимда йөрүен дәвам итә. Моның өчен төзелеш вакытына реверсив хәрәкәт оештырылачак. Җәяүлеләр өчен тротуарларны чиратлап ачу һәм ябу схемасы эшләнеләчәк. Маршрутларны планлаштырганда әлеге мәгълүматны исәпкә алырга онытмагыз. Бүгенге чаралыштар шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.